Xayrlı gün, mına bik yaxşı mında biz jıyıldık. Biz bugün mında jıyıldık Domodedovo'nun avtonomiyasında, mına şıldık ofiste. Bizning bugün indi maksat master-klass o'tkariga, mına bizning avtonomiya Pushkina Dinara, значит, kildi. O'zining tübeteylerini ko'rsata, kiyim salımı ko'rsata. Bizning bugün biyişi de var bizning. Mana bayanda unyavşı var. Şunlar indi mında biz jıyılabız Domodedovоның kişilerine indi biz gazetler alып keldik. Mana ularga gazetler, pressa ülüşəbiz. Mında Domodedovo'da bizning mana bik yaxşı gına avtonomiya işleydi. Mında eng yaxşı saban to'ylar bo'ldi 15 yıl. Mana shunday azrak qatlovliroq vaqtlar, pandemiyalar, nelar indi praktiski mında 4 yıl bir mendey ish bo'lmagach indi mana har biz ishni жаңадан başladık. Uyuşturduk avtonomiya, aktivistlarını izleyimiz mında indi. Bizim mında %60 aktivist var. Bik saytları yaxşı işley. Onlar mında atna sayın jıyılıp master-klasslar o'tkarırlar, jıyılalar. Biz onlarga gazetler jiberəbiz. Şunlar indi mında tatarlar baribir bilələr, что tatarlar koyda jıyılırga, koyda barıga, koyda tatar gazetlerin alırga. Şunlar indi mında şunday, bizning indi bugün maksat mında şul aktivistlar bilen jıyılıp, azrak şunday dert berip, güç berip, alarga kayıf berip indi şul master-klass o'tkarib, şunday bizning mında şuraшу indi выездной, şunday заседание конгресса mına atargamız indi yenişek mına şunday. Yarar тогда mına Dinar o'zi söyler, нәрсә нинди, нәрсә master-klass, ничек ул, нәрсә bizning көтә bugün. Мы привезли сегодня свою выставку. Выставка у нас это головные женские уборы. Мы вышиваем все сами вручную. Будет мастер-класс, только тот же самый мастер-класс, только бумажный. Мастер-класс проведет наша активистка города Пушкина Эльмира Шарафеева. Сегодня я буду проводить для вас мастер-класс по созданию сувенирной татарской тюбетеечки. Вы сегодня уже увидели нашу небольшую выставку, увидели татарские национальные костюмы, и одним из самых главных элементов является тюбетейка. Тюбетейки бывают как мужские, так и женские. Женские, как правило, более расшиты, используются разные узоры. Любимые цвета у татар это золото, серебро, также часто используется зеленый цвет. И сегодня мы сделаем свои маленькие небольшие тюбетеечки, которые будут для вас сувениром и будут напоминать об этой встрече сегодня здесь, в Домодедово. Это основы для тюбетеек. Их сейчас нам нужно будет обклеить цветом, как вы хотите. Мы начинаем обшивать бархатом. Сперва крышку, а потом уже контур. Җитмеш чакрым юлдан килдек без. Ак калфакның тагылган чагы. Ак калфакның тагылган чагы. Туганнарның сагылган чагы. Туганнарның сагылган чагы. Дальше начинается процесс украшения. Вы видите стразы, я вам советую их полностью целой полосочкой наклеивать вокруг тюбетейки, потому что размер как раз подходит. Романы бойларында тирәктә сиңа булган яшьлек мәхәббәтем үрелеп чәчәк ата йөрәктә. Сиңа булган яшьлек мәхәббәтем үрелеп чәчәк ата йөрәктә. Хәерле көннәр исәнмесез. Бүген Мәскәү өлкәсе
Домодедово шәһәрендә бик каты зур бәйрәм, Аккалфак бәйрәме. Бүген Домодедово шәһәренә без җыелыштык. Бөтен Мәскәү өлкәсенең Аккалфаклы кызлары. Монда мастер-класс үткәрәбез. Мастер-классны бер яшь кенә кыз өйрәтә безне тегәргә калфаклар. Бу минем үземнең теккән калфакларым, үземнең башымда да, әнә кулымда да. Моны инде без бүген мастер-класста өйрәнәбез. Безнең шәһәрләрдә, үзгә шәһәрләрдә дә булып тора шундый Аккалфак оешмасының мастер-класслары. Күлмәкләр, костюмнар тегү буенча да, һәм укыту буенча да, татар телен укытучылар да бездә татар телләрен алып баралар, мастер-класслар өйрәтәләр. Татар телен сөйләргә, шигырьләр сөйләргә, җырларга, җыр биюләр дәресләре булып тора. Без бик шат, безнең яныбызда әле яшьләр йөриләр. Яшьләр дә, ул яшьтәге кешеләр дә, әбиләр дә йөриләр. Бабайларыбыз да йөриләр, безнең яннан калмыйлар. Алар безнең ярдәмчеләребез. Безнең арада гармончыларыбыз да бар. Әнә Фәйрүзә Каримуллина, ул үзе баянда уйный, баянын беркаян да калдырмый, сабан туйларына да алып бара, казаннарга да алып бара, йөрибез рәхәтләнеп, җырлап, биеп. Әнә бүген дә ул монда килде, баянда уйнады, безне җырлатты. Хәзер әлдә бусы гына җитмәгән, хәзер безнең өстәлләребезгә мул гына иттереп, чак-чаклар, өчпочмаклар, пәрәмәчләрне тезеп куябыз. Әбиләребез, апаларыбыз алып килгәннәр аларны безгә. Шулай Мәскәү өлкәсе гөрләп яши. Рәхмәт үзегезгә.